Бөек Ватан сугышы бер генә совет гаиләсендә шитләтеп үтмәгән. Кемдер ирен, я әтисен, улын, я бабасын югалткан. Илебезне сакларга ир-егетләр белән бергә хатын-кызларыбыз да күтәрелгән. Алтын балык кызлары да бүген якын кешеләрен күңелләрендә терелтеп, аларның сугыш үзгән тормыш тосмасын хәтердә яңартырга булдылар. Алар белән бергә Орман аланына сугыш ветераны Мифтах ага Нуретдинов, Патриот клубы яшүсмерләре һәм сугыш чоры җырларын башкаручы шәһәрдәшебез Рафик Сабиров килде. Нурыларыма күренеп кояш байый, үткәне юллар килә күңелгә, җиңүләрне яулап алган көннәр, онытылмаслар гомергә, җиңүләрне яулап алган көннәр, онытылмаслар гомергә, югалтулар алып килде сугыш, күпме дуслар кайтмый калдылар, шул дусларның япаларын саклап, аккаеннар моңсу шавылыйлар. Сугыш вакытында күпме саубуллашулар бәхилләшүгә әйләнеп күрешүсез калган бит. Әйе, җиңү шатлыгы ел сайын кайгыларны да яңарта шул. Яу кырында ятып калганнарны, якыннарны уйлап үзе күзелә. Минем бабам Шәйхеләгъзам да яу кырында ятып кала. Алар әби белән ни бары 7 ел гына яшәгәннәр. Әтинең әтисе Ясин бабай Япон сугышыннан бер аяксыз кайта. Әле шул хәлдә дә ул кире сугышка чыгып китә. 42нче елны Калининград янында һәлак була ул. Ә менә әнинең әтисе Фатхелбаян бабай, ул хәтта Берлинга кадәр барып җитә. Элемтәче була. Бабай Рейхстаг түбәсенә кызыл әлем элгәннәрендә күрә. Безне анакларын янына утыртып еш сөйләйде аны. Тик ни кызганыч бабай хәзер исән түгел инде. Ә минем Әбделгәрәй бабам сугышта хәбәрсез югалган. Ә икенче бабам Сәгыйдулла. Ул исә Бөек Ватан сугышы башланганчы ук Фин сугышында катнашып, уң кулын һәм сул кулының бармакларын калдырып кайта. Бабам дип яратып дәшәргә язмаган шул миңа. Мин кичкенә чакта ук 8 баласын ятим калдырып, пуля яраларыннан мәңгелеккә күзләрен йома. Әтием безнең кайтып керә 46нчы елда гына әле сугышны бетереп. Апалар, әниләр сөйләү буенча ишеккә сыймыйды, кайтып керде диләр ул. Үзе сөйләү буенча разведгруппада служить иткән. Ул менә шундый сөйли иде инде анда. Ничек немецларның тылларына кереп, анда ничек эшләренә барып чыкканнарын. Сугышта үзәгесез чаклар бик күп була инде. Аның авырлыгы бик күп булган инде безнең. Апаларга, әниләргә. Кадерле ветераныбыз Мифтах абый, сез дә истәлекләрегезне бүлешегез әле. Сугышка киткәндә сезгә ничә яшь иде? Ул вакытта миңа 15 яшь иде. Яхшы таза мужикларны сугышка алып киттеләр. Безгә яшь егетләр хатын-кызлар белән бергә сугышка икмәк әзерләү өчен атлар белән сабан сөрәп, икмәк чәчеп, урып, кышлар буе икмәк сугадырык. 17 яшь тулгач, метр ярым рост булгач, безне армиягә алдылар инде. Мифтах Нуретдиновна Уфада 6 ай әзерлек курслар үткәннән соң 9-нчы гвардия һава десантчылары армиясына билгелиләр. Ул 3-нче Украина фронтында катнаша. Ана Румыниядән без киттек дальше Чехословакия, үттек, Югославия үттек, Болгария үттек, Венгриядә безне каршы алды сугыш. Анда каты сугышлар булды инде. Дунайны үтеп киттек инде. Будапештны үтеп киттек. 45нче елның җиңү язын Мифтах абый Альп тауларында каршылый. Веск войны округында безне Жуков белән сөйләштек. Бөтен офицерларны куып чыгарды да, мин солдатлардан бергә ашыйм. Кашашап дигә каршы алды инде. Шундый уңышлы булды. Өлкән сержант Мифтах Нуретдинов сугыш тәмамлангач, танк училищесын бетереп,
армия хезмәтен Германиядә дәвам итә. 43 ноябрьдә алындым. 50 елның ноябрьдә исән сау кайттым ил туган илгә. Сугышның беренче көннәрендә үк хатын-кызлар һәр тармакта да ир-егетләрне алмаштырырга дигән чакыру белән чыгалар. 15 яшьтән башлап һәркем өчен хәрби эшкә өйрәнү мәҗбүр итеп куела. Аны бүгенге көндә дә белү зыянга түгел дип уйлыйм. Чаллы шәһәренең Ватан ана мемориаль комплексы янында яшүсмерләр өчен беренче номерлы пост эшли. Ул республикабызда Совет чорыннан сакланып калган бердән-бер патриотик оешма. Үзенең даими эшчәнлеген 1985 елның 30 апрелендә башлаган. Беренче номерлы пост бинасына иң яхшы укучыларны билгелиләр. Алар монда 7 көнгә килә. Бу сакчылар өчен мемориаль атна. Алар сәгать ярым сайын алышына. Шулай көн тәртибе белән танышалар, стройда йөрү һәм каравылда туру тәртибе өйрәтелә. Без килгәндә биредә 81-нче кадет мәктәбе укучылары иде. Вольно. Смена. Направо. Равнение на знамя. Шагом. Марш. Без постта торучылар Бөек Ватан сугышы тарихына, һәлак булучылар истәлегенә, иң мөһиме исәннәргә олы хөрмәт белән карыйбыз. Я, Сергеева Алина Ивановна, выступает под... Һәрбер дүшәмбедә постта торучылар ант итәләр. Сак иң беренче чиратта үзенең патриотик һәм әхлакый ягы белән әһәмиятле. Клянусь, клянусь, клянусь. Хезмәт итү ул безнең ватаныбызның мәнфәгатьләрен сакларга әзер, ата-бабаларыбызның хәрби донына лаек булу дигән сүз. Һәр көнне шәһәребез мәктәпләреннән чакырылган өлкән сыйныф укучылары мемориаль комплекстагы мәңгелек ут сагында торалар. 36 ел эчендә барлыгы 30 меңнән артык укучы шундый дәрәҗәле вазифа башкару бәхетенә ирешә. Сакта торганда без зур җаваплылык һәм горурлык тоябыз ди укучылар. Сугышта җиңеп чыгып безгә тыныч тормыш бүләк иткән якташларыбызның якты истәлеген саклауны яшь буын изге бурыч дип саный. Полева кухня тиләренә безгә теге солдатларның барадыр учебник. Учебник полигонга, полигон это кухня аппаралары. Шунда ашаталар безгә. Шулай кашы белән пешереп. Әйбәт булалар, тоже шулай пешерәләр. Мифтах абый, сугышта нинди корал белән сугышырга туры килде? Минем винтовка кыска гына винтовка. Карабин. Мифтах абый, менә безнең малайлар армияга китәргә хыялланалар, әзерләнәләр бик нык. Менә хәзер алар күрсәтерләр АК-74 автоматын сүтү җыюны. Сез үзегезнең оценканы бирегез әле. Ярым секунд. Нормативны үтәделәр. Кызлар, әйдәгез әле! Солдатларга тагын бер матур иттереп җыр җырлап алыйк әле. Билләне кысып булганы дилләр бигрәк уңган диләр. Билләне кысып булганы дилләр бигрәк уңган диләр. Әллә койдан күренеп торра солдатта булган диләр. Әллә койдан күренеп торра солдатта булган диләр. Комбинезон алган дилләр, шиннилен салган диләр. Комбинезон алган дилләр, шиннилен салган диләр. Шиннилен салса да солдат гадәте калган диләр. Шиннилен салса да солдат гадәте калган диләр. Без пешергән салат боткасын авыз карагыз әле, бәя бирегез әле. Хәзер Ничек бирәм, дөрес кызым. булган микән?
Солдат боткасын ашаганмы, юкмы? Тәмлеме? Прекрасно. Процветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Выходила, песню заводила, просыпнулась заварла. Про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Мифтах абый, безнең кулларда чын солдат хатлары, 41-нче елгы хатлар. Ул вакытларда шушылай җибәрелә идеме хатлар? Обязательно шушы письма җибәрәләр. Потому что бөтен хатлар тинтер аша үткәрелә. И обратно туда. Мифтах абый, сез дә хатлар яза идегезме? Вакыт кала идеме хат язырга? Сугыш вакытында җибәреп, мен утка кергәндә, так? Уттан соң без пополненияга чыгабыз, ял итәргә. Шул вакытта безнең вакыт була хат язарга. Дәшта бу вакытта хат язарга вакыт табабыз. 41-нче елны язылган хат Александр Уразаев якыннарына хат язган. Үзег укыйм әле менә миндә. Пока монда көн итү яхшы, ашау ягы да алай начар түгел. 750 грамм икмәк бирәләр. Хатны алу белән шунда ук язарга тырышыгыз. Безнең учение тамамлана, безне сугышка кертәчәкләр. Бәя. Хуш сау булыгыз, исән йөрегез үзегездә. Бу Александр Уразаев ни кызганыч 43-нче елны ятып кала яу кырында. Исән кайта алмый. Büyüdük, jırlaştık, oynaştık, gülüştük, vəqdələrimizni biriştik. Sen gittin yırakka düşmanlarga karşı, tuğan ile bizni saklarga. Hoş dost kaytan ata, öfetler alısı. Bu savullah şu valise, bu savullah şu.